Мен bu sözlerden başlamam gerek. Роберт Минулин etken sözleri, minme degen şiiri. Күкрәгемдә гомер буе минме соң йөтмәгән. Моннан соң да йөтәчәкмен. Дәрт әле бар, бетмәгән. Янып пешеп, тиргә төшеп, минме икмәк икмәгән. Моннан соң да игәчәкмен. Әле тирдә кипмәгән. Үземнең туган халкыма minme hizmet itmegen, mondan soң da itәчәкмен. Ялга вакыт җитмәгән. Шау гөр көлеп, янып, көеп, минме гомер итмәгән. Мондан соң да itәчәкмен. Гомер әле үтмәгән. Вот с этих слов мы начинаем вечер, посвященный поэту Роберту Минулину. Ну а сейчас примерно такие же слова прозвучат на русском языке. Прочитает их Инна. Пожалуйста. Можно без труда задуть огонь. Это справедливо для свечей. А меня вот так попробуем, тронь. Стану лишь бодрей и горячей. Я костер, живу под небом я. Пламя не упрятанное в печь. На земле прекрасна роль моя. Согревать, а если надо, жечь. Если волю дать, я сумасброд, я бедовый, сущая беда. Ну а если правильный подход, я само терпение тогда. Дуйте, если хочется раздуть. Мне, поверьте, это не во вред. Искры я в ответ могу взметнуть. Пусть красивым будет мой ответ. А сейчас слово предоставляется председателю Совета нашего общества Есавит Агировичу Казипову. Hayırlı gün, istemsiz milletteşler. Varlığınızda tutarça bilesiniz. Başta bir tutarça aylar. Bizim Nur Cemiyeti'nde halkımızın bilgili hem yaratkan yazışçıları, şairlerine bağışlanan edebi, müzikal kişiler uyuşturucu tradisiya bo'lib keladi. Mana bugun da şu bibliotekaning motor yoqda жинақхана залында жиылып, бірге біздің замандашыбыз, yoqдашыбыз, татар халқының халық шағиры Роберт Минулиннің ижадына бағышталған кешеге жиылды. Бүгін біз аның тұрмыш юлы шиғырлары, аның шиғырларына жазылған жырлар тыңларбыз, ижады белән танышырбыз. Быйыл аңар 65 яш була, юбилей елы 1 август айында. Шулай біздің кешеуізда Татарстанның бейік шағиры Ғафулла Тоқайның 127 ел туған күнлерде, кеше 26 апрельде Ғафулла Тоқайның туғанына 127 ел болды. Şulay yok, bizning yaqtaşımız Robert Minulin özünün icatı bilen halkımızın bilgili büyük şairlerinin, yazıcılarının mirasın, tradisiyeti olga tabılıp bira alarını bayıta поэзияда, шиғриятта халқының көңілі, халқының йөрәгеннән шыққан хисләр шағыладылар. Әгәр дә безнең шагыйрьләребез, шиғрият исән сау булса, халкыбыз да, милләтебез дә, телебез дә барысы да яшәрләр. Шулай ук безнең традиция булып килә, шушындый мотор кешеләрне башлап җибәрү, Ғафулла Тоқайның бийек шагыйрыбызның шигыренә язылган туган тел җыры Татарстан халкының гимны башкару белән. Мин тәкъдим итәр идем бергә кичәбезне шушы гимннан башлап җибәрергә. Все поняли,